Хуҗалыкның Татарстан Республикасының атказанган механизаторы Александр Садников быел 14-нче чәчү сезонын башлаган. Ул 188 гектарлык кырда куәтле заманча техникада яңа ДМС 9000 чәчкече белән элиталы сортлы арпа чәчә. Земля в основном поспевает, работать можно. Язгы чәчүләрне 16287 гектарлык майданда чәчәбез. Шуның 9000 гектары зерновой культуралар инде, 1800 технический культуралары, калган площадьта кормовой культуралар була. Кырда да саклану кирәк, механизаторларның барысы да маскалардан. Сөләймановлар язга көрәшләрен быел да кыска срокта башкарып чыгуны максат итеп куйганнар. Моның өчен 67 берәмлек трактор һәм автомобиль әзерләп куелган. Барысы да яңа, заманча, яхшы әзерлекле булуларын районның махсус комиссия әгъзалары да югары бәяләде. Механизаторлар 2 шәр итеп комплектланган. Чәчү мәйданының һәр гектарына 96 килограмм исәбеннән тәэсир итүче минераль ашлама әзерләнгән. Язгы көрәшләрен елдагыча 2 сменада оештырган. Ең мөһиме хезмәт куркынычсызлыгы. Выгружаем и выгружаем, поэтому очень внимательно. И себя берегите, и своих коллег берегите. Прежде всего у нас мы должны здоровье и жизнь беречь. Огнетушителләре, аптечкалары бар, крәкләре, чиләкләре, безнең исәнлек саклар өчен бөтен ниләр куелган. Инструкторлар үткәрелде һәрберсе белән. Районда быел бертекле культуралар күбрәк чәчеләчәк. Орлыклык материал һәм ашлама җитәрлек тупланган. Язгы чәчүне 47 мең гектарда үткәрергә планлаштырабыз. Шуның 23 мең гектарында бертекле культуралар, язгы бертекле культуралар. Былтыргы караганда безнең бертеклеләр күбрәк. 5 мең гектарга. Район буенча язгы кыр эшләренә 265 берәмлек трактор әзерләнгән. Һава шартлары гына әйбәт булсын.